Hayırlı kün, hürmetli milletvekillerimiz. Bugün bizim Kongres minberi topşuruğunda Bütün Dünya Tatar Kongresi Başkarma Komiteti Reisi orunbasarı Maris Rifkat Ulu Tukayev katnaşa. Hayırlı kün Maris Rifkat Bey. Hayırlı isemiz. Yoňa seferden goýtdygyz, Irak sefer. Oralar Irak yakın tugul. Şulay da köngüllerimiz bilen biz onda yaşaýyş tatarlarybız bilen birge. Mene nindi şora uzdy Magnitogorsk kalasynda. Mine oralar Irak degenden Gülnaz şu isime düştü. Elimni koytkanda da sanıp koyttum ayma. Min soňgy bir 13 ýyl içinde gine de Magnitogorsk şäherinde 11 tapyr bolganmyn eken. Ýylga bir tapyr diýerge bolaýyn. Ul bitel min gine Rinazyn üniversitede bula başka hizmetkerler bizde bara. Mine ul Magnitogorsk şäherine aýrym ihtibar nerseden kilip çyga, nerseden tuwa. Ул инде безнең Magnitogorsk шәһәре һәм анда яшәүче милләттәшләребез, ул безнең бер йөрәгебезнең ярасы кебек. Чөнки бик фаҗигале язмыш кичергән андагы милләттәшләребез. Белүегезчә 30нчы елларда Татарстаннан һәм Башкортстанның татарлар күпләп яшәгән районнарыннан эшелоны белән татарларны шунда озатканнар. Кулак дип гаепләп, аннан соң муллаларны бит инде дин әһелләребезне нәрсә өчен озатканнар? Ул менә Урал таулары беткән җирдә бит инде Магнитогорск Җаек елгасы буена урнашкан төбәктә металлургия комбинаты корырга кирәк булган, шундый илнең үсеше өчен кирәк булган инде ул. Һәм шунда әлбәттә иң беренче чиратта татарларның тырышлыгын беләләр инде. Татарларны шулай итеп җыеп, шунда озатканнар. Әлбәттә анда башка милләт вәкилләре дә булган, ләкин беренче чиратта менә татарлар. Son ýagynda алар күбрәк инде. Бик күп үләп анда дистәләрчә меңләгән кешеләрне шулай итеп озатканнар. Алар барып җитүгә анда кып-коры җир, дала, бер нәрсә юк, бер нәрсә төзелмәгән әле ул вакытларда. Алар землянкалар төзеп шунда яши башлаганнар һәм акырына бараклар төзелә башланган. Бараклар да буеннан буена анда йөзләгән кеше сыя торган бараклар, тәрәзәсез җир идәннәр белән анда бик күп кеше кырыла инде. Ул вакытта менә ул киткән кешеләрнең яртысыннан артыгы үлеп бетә. Анда сабыйлар, гаиләләре белән китәләр бит инде. Күп балалы гаиләләр ул вакытта ачлыктан, ялангачлыктан һәм төрле авырулардан. Менә бүгенге көндә дә әле Magnitogorsk шәһәренең төрле төбәкләрендә, төрле җирләрендә бик йортлар төзегән вакытта, биналар төзегән вакытта нигез ташларын нигез салыначак җирләрне казыган вакытта кеше сөякләре чыга. Бик күп җирдә кем туганнарының кайда күмелгәннәрен дә белми андагы кешеләр. Һәм инде менә ул шул кадәр көчле басым күргән андагы халык. Менә аларның балалары, хәзер инде оныклары, ул бик көчле шундый басым астында телләрен онытканнар. Һәм бик курку сеңгән ул халыкка. Әйне менә үзгәреш җирләре исә башлагачтан 90нчы еллар башында анда беренчеләрдән булып безнең татар оешмасы оешкан иде. Профессор, танылган композитор Рафаэл Бакиров җитәкләгән инде ул вакытта әлеге оешманы. Аннан соң бу оешманы милли татар оешмасын бик узак еллар Нургали Әхәт улы Яруллин җитәкләп килде. Менә инде соңгы елларда анда эшмәкәр егетебез, татар эшмәкәре Кадимнур Минсалих улы Таһиров җитәкләп килә. Башта инде ул татар иҗтимагый үзәге булып оешса, аннан соң төп йорт дигән милли оешма булып оешты. Аннан соң Татар милли мәдәни мөхтәрияте исемен алды Магнитогорск шәһәрендә. Магнитогорск шәһәрендә бик күп татарлар яши инде әйткәнемчә. Бүгенге көндә алар саннары ягыннан 30 меңнән артык. Бу бик зур сан. Һәм менә ел әйләнәсенә алар әлдән-әле төрле чаралар үткәреп киләләр. Бик күп өлкә автономиялары, өлкә оешмалары үткәрми торган чараларны алар үткәреп киләләр. Бу инде аларның активлыгында bir яктан күрсәтә, икенче яктан менә ул геннар бер кая да китми дип әйтәләр бит инде. Ул шул татарның каймагы анда сөрелгән. Затлы зыялы имамнар, дин әһелләре. Алар үзләре шул кадәр гадиләр, ләкин шул кадәр затлылар. Менә ике сыйфат аларга шул кадәр хас инде. Бик күбесе телне дә белми, ләкин менә шул омтылыш бар, телгә омтылыш, телне өйрәнергә, тарихны өйрәнергә. Бик күп клублар тирәсендә берләшкәннәр. Һәм инде менә беренчеләрдән булып аларда
Татар рухы дигән газета нәшер ителә башлады. Төгәлрәге ул башта Төп йорт дигән исем астында нәшер ителә иде. Аннан соң алар исемен үзгәрттеләр. Татар рухы дигән исем астында нәшер ителеп киленә. Ике телдә, татар һәм рус телләрендә. Һәм менә безнең баруыбызның сәбәбе дә, сәбәпчесе дә шул булды инде. Татар рухы газетасының 100-нче саны чыгу уңаеннан бик зур тантаналы чаралар булып узды. Алар махсус бу бәйрәмне үткәрер өчен Магнитогорск шәһәре опера һәм балет театрын алганнар иде. Зал шыгрым тулы, халык шулкадәр бердәм булып, матур булып килгәннәр. Шәһәр башлыгы урынбасары, шәһәр думасы рәисе килгән һәм башка җитәкчеләре, депутатлар бик күп иде инде килүчеләр. Һәм матбугат чараларыннан бик күп кешеләр килгәннәр иде, телевидениелардан. Бик матур чара булып узды. Без инде әлбәттә менә Конгресстан котлау өчен, аларга шушы бәйрәмдә үзебезнең матур сүзләребезне җиткерер өчен бардык. Кемнәр барды сезнең белән бергә? Мин бардым һәм минем белән берлектә артистлар төркеме барды. Халык инде бик шат булды Казан артистларын күрүгә. Татарстанның халык артисты Равил Харисов, Татарстанның атказанган артисты Чулпан Әхмәтҗанова, халыкара конкурслар лауреатлары Руслан Хәсәнов, Алсу Вәлиуллина һәм Гөлнара Муллануровалар барганнар иде. Менә ул кичә шул кадәр узак барды. Мин инде мәйтәм халык таралып бетәр дип курыккан идем. 5 сәгатькә якын барды ул чара. Котлаулар, ярты зал чыгып, бу газета уңаеннан, газетаның юбилее уңаеннан ярты зал нигә сәхнәгә чыккандыр дип уйлыйм инде мин. Ләкин халык берсе дә таралмады. Соңгы сәгатенә кадәр, соңгы минутына кадәр халык утырдылар, Казан артистларын тамаша кылдылар һәм бик зур рәхмәт әйттеләр инде бу чаралар өчен. Рихатович, менә шундый сорау, безнең бөтен дөнья татар конгрессының киңәйтелгән утырышында Кадим Минор әфәнде чыгыш ясады. Һәм аларда озак еллар чыгып килгән радионың ябылуында хәбәр итте. Менә андый аяныч, рәхәт булмаган мизгелләр дә бар. Шулай. Менә бу Татар рухы газетасына килгәндә дә, бу бит хөкүмәт акчасына яисә андагы шәһәр бюджетыннан бер тиен дә акча бүлеп бирелми монда. Монда бары тик менә шушы Кадим Минор әфәнденең һәм берничә татар эшмәкәренең тырышлыгы аркасында, аларның матди финанс ярдәме аркасында гына нәшер ителә торган газета бу һәм айга бер тапкыр нәшер ителә. Инде шәһәр радиосында әйткәнегезчә 10 минутлык тапшыру чыгып килә иде. Ул башта күп еллар буе саф татар телендә генә чыккан булса, соңгы вакытларда инде аларга әйтелгән булган тапшыруны рус телендә чыгарырга дип. Татар тапшыруын рус телендә чыгарырга. Татарларның хәбәрләрен рус телендә чыгарырга дип. Хәзер инде ансын да менә ул вакытны да бирмәскә булганнар. Инде алар менә бу барганда да ул мәсьәлә күтәрелде, андагы килгән җитәкчеләр алдында да сөйләшүләр алып барыла. Телевидениедә тапшыру мәсьәләсе һәм радиода тапшыру мәсьәләсе. Гомумән, менә ул Магнитогорск шәһәре бит инде ул Чиләбе өлкәсенә керә. Әле 10 минут инде ул атнасына 10 минут иде ул баштаннан 2 атнага 10 минут шундый вакыт бирделәр. Аннан айга 10 минут. Ул инде бик гаҗәп кебек тоела безгә. Ләкин менә әле Чиләбенең үзендә бит инде 60 меңнән артык татар яши. Анда бик узак вакытлар атнасына бер тапкыр чыга торган татарча тапшыру бар иде. Хәтта ул вакыт татарларга гына түгел, татар һәм башкортларга бүленеп бирелгән вакыт иде. Ул инде гаҗәеп хәл иде, ансы 3 минут иде. 3 минутта җыр да биреп буларлык түгел. 3 минут иде. Атнага бер тапкыр чыга иде, ансын да туктаттылар. Менә шундый сәясәт инде нишләтәсең. Ләкин без конгресс буларак та бу мәсьәләдә менә безнең бит инде конгрессның ул мәсьәлә киңәйтелгән утырышта да күтәрелде. Без әлбәттә мөрәҗәгать итәчәкбез. Бу моны көн үзәгендә тотачакбыз бу мәсьәләне. Масыш Катыш, менә газета 9 ел чыга, 100-нче саны чыкты. Аны чыгарган кешеләргә ул бик зур хезмәт, бик авыр хезмәт, ул җиңел әйбер түгел. Аның эчтәлеге ягыннан да татарча, русча чыга торган матбугат чарасы ул. Бай мәгълүматлы газета, менә ул дәвамлы булыр дип уйлыйсызмы? Дәвамлы булыр дип уйлыйм, чөнки менә соңгы еллардагы Магнитогорск, мин әйткәнемчә, күп тапкырлар булдым һәм һәр барганымда үткәннәрне ишетеп инде, андагы халык сөйләгәннәрне ишетеп тетрәнеп кайтасың инде. Ләкин менә бүгенге хәлләрен күреп, үзгәрешләрне күреп сөенеп кайтам мин анда. Һәр барган саен
менә халык уянды анда Магнитогорскида. Шул кадәр көчлеләр хәзерге вакытта. Әйткәнемчә, яшьләр хәзер менә безнең оешма тирәсендә тупландылар. Әмма моннан тыш шушы шәһәр автономиясының аерым хатын-кызлар оешмасы Ак Калфак эшләп килә. Шуннан соң бизнесменнар, эшмәкәрләр клубы эшләп килә. Һәм Татарика дигән исем астында тарих сөючеләр клубы эшләп килә. Дин әһелләре белән аерым эшчәнлек алып барыла. Һәм башка. Аларның әле менә бу конкурсларның исемнәрен генә атап китүгә дә андагы нинди халыкның милли җанлы икәнен нитеп була, күреп, ишетеп дигәндәй сизеп була. Татар җаны дигән конкурс үткәрәләр алар. Һәм бик сирәк төбәкләрдә генә үткәрелә торган октябрь аенда Хәтер дигән конкурс үткәрәләр, фестиваль. Ул инде һәм Казанның яуланып алыну көннәренә туры китерелеп, һәм шушы сөргün ителгән татарларны искә алу уңаеннан үткәрелә торган чара. Аннан соң Габдулла Рахимкулов исемендәге җыр конкурсы. Ни өчен Габдулла Рахимкулов исемендәге? Чөнки Габдулла Рахимкулов үзе Чүпрәле районыннан булса да, бик озак еллар Магнитогорскида яшәгән һәм шул комбинатта эшләгән, металлургия комбинатында эшләгән. Аны искә алып үткәрелә торган чара бу. Һәм балалар чаралары. Аннан соң менә алар быел Шүрәле спектаклен үзләре сәхнәләштерделәр, костюмнар тектеләр. Һәм бөтен Россия күләмендә уза торган берничә конкурста беренче урынны яуладылар. Искиткеч күренеш инде. Менә аларның кайберләре татар телен камил дәрәҗәдә белмиләр дә, ләкин җырлыйлар, бийләр татарча, Шүрәлне уйныйлар. Алар Казанга килеп тә бу спектакльләрен куеп киттеләр. Анда менә бик шундый, ничек дип әйтим, белемле, зыялы кешеләребез күп. Менә бу Шүрәле музыкаль спектаклен сәхнәгә куючы да вакытында Казан консерваториясын тамамлаган безнең Татарстанның халык артисты Клара Хайретдинова белән бергә укыганнар алар. Сәрия Мөлекова дигән ханым бик яхшы оештыручы. Анда моннан тыш инде әйткәнемчә профессор, танылган композитор Рафаэл Бакиров. Шуннан соң бик уста сынчылары бар аларның, скульптор Назир Гайфуллин. Аннан соң инде менә андагы шушы мәдәнияткә бик зур хезмәт күрсәткән, үзебезнең Балтач районыннан чыккан ханым Кадрия Исхакова. Һәм инде менә әйтергә кирәк, соңгы елларда менә шушы бөтен татарларны берләштереп торучы чын татар йөрәкле кеше инде ул безнең Кадиминнур Таһиров. Менә алар булмаса, Магнитогорск татарлары бүген ул дәрәҗәдә үсеш алмаган булырлар иде. Аларның менә тагын шуны әйтәсем килә, Магнитогорск сабантуйлары бик күп төбәкләргә үрнәк сабантуй булып уза. Искиткеч күп халык җыела, 40 меңгә якын халык җыела торган сабантуй. Тирә-күрше Шәһәрләрдән дә, башка шәһәрләрдән, төбәкләрдән дә катнашалар. Бик матур итеп үткәрә башладылар соңгы вакытларда. Эшләгән эшләре шактый уңышлы булсын. Сезгә дә зур рәхмәтләр. Исән-сау җырып кайткан өчен. Ерак юл 2000 километрдан артык юл узарга кирәк. Шуңа күрә киләсе очрашулар булсын, сәфәрләр булсын, алар барысы да уңышлы булсын. Рәхмәт сезгә. Амин. Бүген безнең конгресс мөнбәре тапшыруында Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе урынбасары Марс Рифкат улы Тукаев катнашты. Мин Гөлнар Шәйхи, бүгенгә сезнең белән саубуллашам.